Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи бәрәкәтүһү. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга китерде. Бу дөньяда бөтен нигъмәт рәхмәтләрен бирде. Безне атабыз Адәмнән башлап һәм аның зурриятен, ягъни безне нәселен хәлифә кылды. Безгә дөньяда ничек яшәргә тиешлеген өйрәтеп, үзенең Кәлам Шәрифен, Коръәнне җибәрде. Шуны пәйгамбәре нуры аша безгә аңлатты. Кәлам Шәриф. Аллаһ Субхана ва Тәгалә нәрсә ди? Инна анзалнаху, ягъни фи ләйләтил кадр. Без ул Коръәнне иң кодрәтле булган, иң кадерле булган, бөтен догалар кабул ителә торган, хәтта бер дога, бер гыйбадәт 80 еллык гомер рәвешендәге кабул ителә торган, мең айдан да хәерле булган кичәдә Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле булган шушы аенда, Рамазан аенда җиткердек, ди. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Ләйләтул кадри хайрун мин әлфи шәһр. Аллаһ Субхана Тәгалә сорый бездән. Беләсегез киләме? Ул Ләйләтул Кадр Коръән иңгән кичә нинди кичә икәнлеген. Ул беләсегез килсә, мең айдан да хәерлерәк ди. Инна анзална зикра Ва иннә ләһү ләхафизун. Без бу зикерне, бу Коръәнне иңдердек сезгә һәм без аны саклыйбыз. Ягъни шушы сүзебезне сезгә җиткердек, әй адәм балалары, әй иман китергән бәндәләр. Һәм без аны саклыйбыз. Ягъни аңа беркем дә үзгәреш кертә алмас. Ул Аллаһ Тәгаләнең нуры. Шушы нурны беркем дә сүндерә алмас. Юридуна ан ютфия Нураллаһи би әфваһихим, валлаһу мутимма нураху валау карихал кафирун. Ничек кенә карих кылсалар да, ничек кенә каршы торсалар да, кафирлар, көфер бәндәләре, көферлектә йөри торган кешеләр, Аллаһ Тәгалә шушы нурын бөтен дөньяга таратыр. Шул нуры белән бөтен дөньяны яктыртыр, иншаллаһ Тәгалә. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә Коръәнне җибәрде. Һәм безгә нәрсә ди? Укыгыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху дә килгән беренче аят, Икра бисми раббикаллази халак. Укы шушы Коръәнне, мин сиңа җибәрелгән Аллаһ Тәгаләнең исеме белән укы, мин сиңа җибәрдем бу Коръәнне дип башлый. Иң беренче аяте дә. Һәм инде безгә мөрәҗәгать итеп Аллаһ Субхана ва Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу дә безгә, анардан соң килгән аның өммәтенә дә факрау ма таяссара минәл Куръан җиңел булган телегезгә һәм гамәл кылырга сезнең мөмкинлегегез булган рәвештә укыгыз Коръәнне. Намазларга да телегезгә җиңел килгән, яхшы иттереп белгәнне Факрау Куръанын тәртилән, ягъни тәртил белән, тиешлесе бөтен җиренә җиткереп, тәҗвидләре белән, бөтен мәгънәләренә төшенеп, хәрефләрен һәрберсен җиренә җиткереп укыгыз дигәнне белгертә Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Нәрсә ди аның бәрабәренә? Аның бәрабәренә Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең рәхмәте. Адәм галәйһиссәлам гөнаһ кылгач та Аллаһ Субхану ва Тәгалә тәүбә сүзләрен өйрәтте. Вахи аша өйрәтте. Фаталакка мир раббихи калиматин. Фатаба галәйһи. Аллаһ Тәгаләдән шушы кәлимәләр иңде. Сугуфлар буларак иңде. Һәм тәүбә кылырга өйрәнде. Безгә дә Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәнне җибәреп, безне бу дөньяда яшәргә өйрәтә, гыйбадәткә өйрәтә, үзенең мәхәббәтенә юлыгырга өйрәтә. Юхиббухум ва юхиббунаху. Аллаһ Тәгалә аларны сөйгәнгә күрә, шушы яратканга күрә, мәхәббәт бу тотканга күрә, Аллаһ Субхана Тәгалә аларга, ягъни мөэмин мөселманнарга, Мөхәммәд өммәтенә, пәйгамбәрбез саллаллаһу өммәтенә, ягъни безгә бүгенге көндә шушы Коръәнне иңдерә. Ва юхиббунаху. Һәм Коръәннәрне укыйлар да, күңелләрендә мәхәббәт арта Аллаһ Субхана Тәгаләгә карата. Фәкрау матаяссара минһу. Аллаһ Тәгалә тагын бер тапкыр кабатлый, җиңел, телегезгә җиңел килгәнен, гамәлдә үтәргә җиңел булганын сезгә күтәрә алырлык дәрәҗәдәге булганын кулланыгыз, ди. Лә юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Сез күтәрә алмаслык нәрсәне, булдыра алмаслык нәрсәне йөкләми, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә бу мәсьәләдә йөремсәк, ягъни тере Коръән рәвешендә. Йөремсәк дибез, ягъни җир, җир йөзендә йөреп торган, җир йөзендә яшәгән тере бер Коръәнне тәшкил иткән Аллаһ Тәгаләнең хәбибе. Хәзрәти Өмми Гайшәдән, анабыз Гайшәдән радияллаһу тәгалә анһа сорау биреп сорыйлар. Әй анабыз, пәйгамбәребез саллаллаһу әхлагы нинди иде соң? Коръәндә бер аят бар. Син иң хәерле күркәм холыклы адәмсең, адәм балаларыннан дигән аят бар. Нинди иде соң аның холкы? Өмми Гайшә радияллаһу тәгалә анһа әйтә, сез Коръәнне укымыйсызмыни? ди. Коръәнне укыгыз, ачыгыз, карагыз. Менә ул шушы Коръәндә язганны бөтенесен дә үзендә тәшкил итте, үзендә шәкелләнде, шуны тормышта яшәп күрсәтте, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу иң беренчел Коръәннең сөйгән, гашыйк булган, Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә гашыйк булган Аллаһ Тәгаләнең хәбибе һәм безгә дә гашыйк булырга куша. Шунарга мәхәббәт тотып укыгыз, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдисләре бу мәсьәләдә әнә әхсәнун наси кираатан аллази иза кара раайта аннаху яхшаллаһ. Хәерле бәндә шул булыр, ди. Коръән укыган вакытта үзендә Аллаһ Тәгаләгә карата бер хошугы, бер тетрәнү, бер курку, бер мәхәббәт тоеп укыган кеше, ди. Коръәнне болай гына түгел, ике аңкау арасындагы бер һаваны бутау гына түгел, ягъни тавыш чыгарып кына утыру түгел, Аллаһ Тәгаләгә карата булган хошугы артканын хис итүче кеше иң хәерле кешеләрдән ди. Һәм инде ахсинул асват бил Куръан дип пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Икенче бер хәдисендә. Коръәнне матур тавышлар белән, гүзәл тавышлар белән матурлагыз, бизәгез ди. Шулай ук инде Иза ахабба ахадукум ан юхаддиса раббаху фал якра Куръан. Аллаһ Тәгалә белән бер мөгамәләгә керәсегез килсә, аның белән сөйләшкән кебек үзегезне хис итәсегез килсә, Коръән укыгыз ди. Аллаһ Тәгаләнең сүзе ул, кәлам шәрифе. Аллаһ Тәгалә безгә шушы кәлам шәрифе белән мөрәҗәгать итә дә, без аны үзебезнең күзебез аша, акылыбызга кертеп, телебезгә төшереп, бугаздагы тавышыбыз белән Аллаһ Тәгаләгә шул аятны кире кайтарабыз. Сөйләшкән кебек була. Колакларыбызда да ишетәбез шуны, күзләребез белән дә күрәбез һәм шуны кире кайтарганда әйтерсең лә Аллаһ Тәгалә шушы Коръәндә, Мөсхафта, Коръәни Кәримдә, китабында язган рәвештә безнең күзләребезгә шушыны аңларыбызга җиткерә дә һәм тавыш белән без аны колакларыбызда ишетәбез, шул ук вакытта анарга җавап бирәбез, аның белән сөйләшкән кебек була. Аллаһ субхана тәгалә әшрафу уммати хамалатул Куръани ва асхабул ләйли ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу Аллаһ Тәгалә кемне ярата? Иң хәерле булган, минем өммәтемнән булган шундый кешене ярата ди. Нәрсә ди? Әшрафу уммәти хамалатул Куръан. Коръәнне гамәл кылган ди. Васхабул ләйл. Төннәр торып, җылый-җылый Алла Тәгаләгә карата шушы Коръәнне укыганнан соң мәхәббәт хисе арткан, Алла Тәгаләдән курку, хошугы хисләре арткан бәндә иң хәерле, өммәтемнең иң хәерлеләре ди. Хамалатул Куръан. Коръән белән гамәл кылучы. Коръәнне укыды, аңлады. Тәфсирләре бар, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә. Алдың да, укыдың да, аны матур иттереп укыды, укып утыру гына түгел, бәлки шуны яшәргә тырышу. Иң беренче Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, "Амину биллаһи ва расулихи." Аллаһ Тәгаләнең үзенә һәм аның пәйгамбәренә иман китерегез ди. Ничек иман китерәбез? Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан габдуху ва расулуһ. Кул хуаллаһу ахад ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әйт, Аллаһ Тәгалә бер дип әйт. Ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез. Шулай ук Аллаһу самад белеп тор Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел. Син мохтаҗ Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә сиңа мохтаҗ түгел. Син анарга мохтаҗ. Син анардан нәрсәдер таләп итәргә тиеш. Дога кылып, Аллаһ Тәгаләгә ялварырга тиеш. Син Белеп тор, акыймуссәлә вә атүз-зәкә дигән, намазыңны укы да зәкятеңне түлә, вакридуллаһа кардан хәсәнән, сәдака бир, яшертен рәвештә сәдака бир, кыямәттә сиңа кире кайтыр, Аллаһ Тәгаләдән әҗер, савап буларак дигән аятьләр бар. Үтәргә бик җиңел. Әл-муъминун вәл-муъминат бәгъдухум әүлия ли бәгъд. Бер мөэмин мөселман икенче мөэмин мөселманга, ир-атлармы, хатын-кызлармы бер-берсенә карата алар туганнар кебек, кардәшләр, якын кардәшләр алар бер-берсенә. Аллаһ Тәгаләгә иман китер. Аллаһ Тәгаләгә ширек кушма. Әти-әниеңне хөрмәт ит, туганнарыңны хөрмәт ит, күршеләрне хөрмәт ит, юлда булган кешеләргә хөрмәт күрсәт. Бөтенесе дә гамәлгә куела алырлык дәрәҗәдәге аятьләр. Әллә нәрсә уйлап утырырга түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле мөгамәләдә булыгыз. Бер-берегезгә мәхәббәтле булыгыз, бер-берегезгә дә хәер-ихсан күрсәтегез. Дошманлаштыгыз, сез дошман идегез, Аллаһу әлләфә бәйнә кулубикум. Аллаһ Тәгалә сезнең күңелләрегезгә мәхәббәт салды, бер-берегезгә карата ихтирам хисләрен салды. Аллаһ Тәгаләнең шушы сүзләрен тыңлап, бер-берегезгә дошманлык кылмагыз. Дошманлык, үчләнү, күралмаучанлык бөтенесе дә шайтаннан, шайтанның артыннан иярмәгез, харамга керешмәгез, хәләл белән яшәгез. Бу аятьләр бөтенесе дә Коръәни Кәримдә. Моны әгәр дә шуларны укыдык та, шуны үтибез икән, әлхәмдүлилләһ, Коръәнне хамаләтул Коръән булдык. Субханаллаһ. Югыйсә, хәзер Коръәнне алалар да бәхәсләшәләр. Аллаһы Тәгалә кая утырамы, басып торамы, тегеләйме, болаймы, нәрсәгә ул сиңа? Аллаһы Тәгаләнең заты турында бәхәсләшү гөнаһ. Аллаһы Тәгаләнең сыйфатлары бар. Ул Раззактыр, ул Басыйрдыр, ул Сәмигъдыр, ул ризыкландыручы, ул күреп торучы, ул ишетеп торучы, ул Гафур, Гаффар, ул гафу итүче, ул Муксит, Гаделлек белән хөкем итүче, Мәликүл мүлк, бөтен нәрсәнең хуҗасы. Аллаһ Субхана Тәгаләне шулай таныйбыз. Коръәннең аятларын, ачык булган аятларны без алып, аның тәфсирләрен карап, тәрҗемәләрен карап, мәгалләрен карап, без аны үтәргә тиешле. Шул вакытта Коръәнне яшәгән булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтен тоткан булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтенә ияргән булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу тагын берсе хәдисләреннән Сәйидул кәләмил Куръан дөньядагы сөйләшә торган бөтен сүзләрегезнең сәйиде, хуҗасы Коръән. Нинди генә сүз сөйләшсәгез дә, ул ана иң беренче сүз, ул хуҗасы, сүзләрнең хуҗалары Коръәни Кәрим. Афдалул гыйбадәти Афзалу гыйбадәти уммәти тилавәтул Куръани нәзаран. Иң олы бер гыйбадәт өммәтемнән, ул да булса Коръәнне мусхафка карап уку. Ягъни китабыннан карап. Башта ятларга кирәк, ятлаганны да карап укырга кирәк. Бу олы бер гыйбадәтләрдән. Аны карап уку гына түгел, аны гамәлгә куерга кирәк. Ул вакытта иң хәерле өммәтебездә булган иң хәерле кешеләрдән булабыз. Тагын бер хәдисе, Хусну саути зинәтул Куръани, иң хәерле матур тавышлар, Коръәнне бизәп укучы тавышлар. Субханалла. Аллаһ субхана тәгалә безгә шушы Коръәни Кәримне бер үзенең безгә булган бер олы нигъмәт иттереп билгеләде. Коръән белән яшәсәк, Коръәндәге яшәгәнне, Коръәндәге ничек яшәргә кирәклеген Пәйгамбәрбез саллаллаһу күрсәткәнчә, аның сөннәтен, аның әйткән сүзләренә таянып яшәсәк, аның сәхабәләре бердәм булып яшәп күрсәткәнне, табигыйннар шушыны безгә җиткергән китаплары, галимнәр китапларыннан укып, өйрәнеп, шуны Яшәсәк, әлхәмдүлилләһ. Бүгенге көндә Коръәнне өйрәнә торган хәлләребез мәчет каршыларында бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, без уку, укыту курсларын ачып җибәрдек. Әлхәмдүлилләһ. Кай вакытта килергә, һәрбер мәчет үзе билгеләгән, атна уртасында да, атна ахырында да бар. Безнең Болгар мәчетендә дә бар, әлхәмдүлилләһ. Мәдрәсәдә, Фарук мәдрәсәсендә Шактый-шактый укытучыларыбыз бар, дистәләгән укытучыларыбыз бар. Укыталар. Безгә нәрсә кирәклеген, намаз укырга да э, тиешле булган, ваҗиб булганча Коръәнне өйрәтәбез. Фикхны намазны, уразаны, башкасын, әдәпне, шушыларны өйрәтәбез. Ягъни кешегә артыгы кирәк тә түгел. Намаз укырлык дәрәҗәдәге, намаз эчендә укырлык дәрәҗәдәге Коръән өйрәнсә, Коръән укый алса, китапны ачып Коръәнне укып, хәрефләрне танап, тәҗвиде белән, тәртиле белән укырлык дәрәҗәгә килеп җитсә, намазларын төгәл иттереп, ркеннәре, фарызлары, ваҗиблары, сөннәтләре, мөстәхәбләре белән укыса, харамнардан, мәкрухлардан сакланса, кирахәтләрдән сакланса, шулай ук хәләлләргә омтылса, адәм баласына тагын нәрсә кирәк? Бу олы бер галим булды. Хәрамны хәләлдән аера торган, хәләл белән яши торган кеше, Аллаһ Тәгаләне таныган кеше, Аллаһ Тәгаләнең Кәлам Шәрифен укый алган кеше, бу олы галим булды. Тагын нәрсә кирәк? Аның өчен дистәләгән еллар укып йөреп тә, аннан соң инде бер дә кирәкмәгән рәвештә динне гамәлгә куймаган рәвештә дин турында бәхәсләшеп йөргән кеше Аллаһы Тәгаләнең каһәре төшкән кеше. Дин турында бәхәсләшмиләр. Коръән турында бәхәсләшмиләр. Дин бәхәсләшер өчен килмәде. Дин шушы күрсәтелгәнчә Коръән вә сөннәттә сәхабәләрнең тормышында һәм галимнәр безгә шушыны туплап биргән рәвештә гыйльме хәлләрдәге күрсәтелгәнчә яшәп, тотып, дөньяда һәм ахирәттә сәгадәткә, бәхтияргә, бәхеткә ирешү, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтләрендә Аллаһ Тәгаләнең йөзен, дидарын күрергә, мәңгелектә хозурланырга ирешү. Башка бер нәрсә түгел. Пәйгамбәребез салләллаһу шушы безгә күрсәткән юлыннан тайпылмау һәм бәхет һәм сәгадәткә ирешү. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.